أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر. Элекеге вакытта гарәпләрдә шундый бер ямсыз, начар гадәт булган. Үзләренең балаларын, кызларны гадәттә тереләй җиргә күмә торган булалар. Ягъни, әгәр дә баланы алар файдасыз дип тапсалар, мәсәлән, кыз балаларны алар инде файдасыз дип күргәннәр, акча китерми, үз-үзен яклый алмый, саклый алмый, нәселне дәвам итә алмый, шунлыктан кыз балаларын үзләренең тереләй күмеп аларны үтерә торган булганнар. Соңгы вакытларда без дә күрәбез. Кайбер ата-ана үзләренең балаларын кичкенә чакларында үтерәләр. Мәсәлән, статистика буенча, һәр 5 көн сайын Россиядә ата-ана үзенең баласын үтерә. Ләкин моннан да куркынычрак тагын бер статистика моңа килеп кушыла. Һәр 3нче хатын-кыз аборт ясаган. Ягъни нишләптер без балалар турында сөйләшкәндә абортны телгә алмыйбыз. Аборт ул бит баланы шулай ук үтерү. Әлбәттә, ул анда ана карнында әле бик кечкенә, әлбәттә яралгы хәлендә генә җан кермәгән булырга мөмкин. Ләкин шушы җан иясен теләмәү, балаңны теләмәү, аның тууын теләмәү, бу да ул баланы үтерү түгел микән? Безнең ислам динендә катгый рәвештә аборт ясату, баладан котылу тыела. Булсын тугачтан, булсын ана карнында булганда да. Аллаһу Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ла тaqtulu awladakum khashyata imlaq." Хәйрчелектән, фәкыйрьлектән куркып, балаларыгызны үтермәгез ди. Бу кагыла аборт ясатучы кешеләргә дә. Менә шушы кичкенә балалар, нарасыйлар кыямәт көнендә үзләренең әтиләре, әниләре янына килеп: "Әткәй, әнкәй, сез мине нәрсәгә үтердегез? Минем нинди гынахым булды?" дип аларга сорау бирәләр икән. Менә шушы сораудан без куркырга тиешбез. Нәрсә дип җавап бирербез үзебезнең балаларыбызның күзләренә карап?